Аманат-96 дипломы конкурсы дипломы белән беренче дирижа лауреаты булып Нуриманов Нагим, Кугартинский район. Хөрмәтле дуслар, безнең республикада талантлы яшьләр бик күп. Бүгенге конкурста катнашкан бу мин уйлыйм бер бәлки генә төркем. Шуның өчен киләчәккә безгә шундый конкурслар күбрәк үткәрергә. Яшьләр кыйынсынмаенча бу конкурсларда катнашыгыз. Бөтен участникларга зур уңыштар, ак юллар, зур сәхнәгә, бу сәхнәдән нефтяник мәдәният сәхнәсеннән юл ачылсын, аларга уңыштар. Зур рәхмәт. Кадерле тамашачылар, буны һәйдән алдыгызда еңүчеләр тора. Әйдәгез әле уларга ысын йөрәктән иҗади уңыштар теләйек. Иҗади уңыштар һәм һәргә әдерләнергә мөмкин. Рәхмәт итегез. Бүләкләрне алуын алдылар да, хәзер бына ничек йырлардар икән. Хәзер күрербез, берәм сакырып экзамен алабыз алардан. Шулай итеп сәхнәгә хәзер беренче булып Әлфирә Юлдашбаевага, ул Янсура районыннан әлеге вакытта Өфе дәүләт сәнгать институтының университетының 3нче курсында укып йөри һәм сит телләрне өйрәнә. Шулай итеп сәхнәлә Әлфирә Юлдашбаева.
Ашбаева. Сәхнәле Газиз Әлмәгамәтов исемендәге республика конкурсы лауреаты Дуслык йыры 95, Татар йыры 95 конкурстары лауреаты Ферзина Абдуллина. Сәхнәле бабай төркеме. Улар ерактан түгел, Иглин районынан гына килгәннәр. Рәхим итегез, сәхнәле бабай төркеме.
yüreğim yana bigrek yana yüreğim Dostlarım ağay alma kirgeder kızlar bu bit başkaya gerek gider gözlerimi havış baskan görmeder yüreğimden yanganım bilmeder zile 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 ziliye Bugün duydar göreşe bu belekte ses gelerdi hüye min ulturam zille menen yeneşe şuğup tutar bizge behet bire zille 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 ziliye Бабай түркіміне мақсус призді егітер ашықмайбы? Ашықмайбы? Не таропимся? Мақсус призді тапшыру үшін сахнаға Әлфия Ғимадиеваны сақырабыды. Рахмет егет. Hürmetli dostlar, Аманат достары ния конкурсындағы қатнашқан түркімдер рахында Игдин районынан келген бабай түркімі үзенчәлекле музыкаль аранжировка менен айырылып тұрды. Удақламай декабрь айында Владимир қаласында үтәсәк, шлягер 96 конкурсында қатнашасақ бұл егеттер. Ләкин бұна шул үзенчәлекле музыкаль һеҙҙең уйнауығыҙға беҙҙең халҡыбыҙҙың көйін, моңын, данын бөтә дөньяға таратқан башҡорт ҡурайы ғына етешмәй. Шуның өсөн һеҙгә республикабыҙҙың халыҡ ижады йорты бына ошо алтын башҡорт ҡурайын тапшыра. Һәм беҙ уйлайбыҙ инде, Владимирда ошо ҡурайҙы ишеттерерһегеҙ дип. Сәхнәлә бабай. Сәхнәлә Урал Рәшитов Әлшәй районы. Рәхмәт егет. Kızganmanın көксеренді ақ сереңе алыштым шуннан берелі амин қағыш
Мин хагышлы арыларга абыштым. Инде кара көйөнесин, көйөнесем түгелһен, түгел хәяшем түгелһен, тик күңелем түгелһен. Түгел хәяшем түгелһен, тик күңелем түгелһен. Ак сирен, күк сирен, асайым йөрәк сирен. Хыялыйда итүем бар, күземә һирәк күрен. Хыялыйда итүем бар, күземә һирәк күрен. Икән ак сиренде загыйладыр заманда. Кисер янем дип алдымда, тезләнергә самаң бар. Кисер янем дип алдымда, тезләнергә самаң бар. Ак сирен, күк сирен, асайым йөрәк сирен. Гафу итеп куюым бар, күземә һирәк күрен. Гафу итеп куюым бар, күземә һирәк күрен. Еткән икән ак сиренде зарылатыр заманда. Кисергәлек дип алдым да, үзләнергә саман бар. Ак сирен, күк сирен, асайым йөрәк сирен. Гафу итеп куюым бар, күземә һирәк күрен. Гафу итеп куюым бар, күземә һирәк күрен. Ак сирен, күк сирен. Рашитов, Урал миңа сер генә әйтеп әйткәйне. Бында зур конкурска мин үземнең ярымда ишет төрресен генә килгәнем. Ә ниндидер урынга өметләнгәнмен, өмет тә итмәгәнем. Һәм буны көтмәгәндә уга бәхет елмайды. Уның иҗатына баһа биреп, шулай ук махсус призда каралган Айбар исемле Башкорт иҗади яшьләр ассоциациясенең рәисе Алмаз Гафаров һәм Әлшәй районы мәдәният бүлегенең мөдире Рөстәм Корбановга рәхмәт итегез. Махсус приз Урал Рашитовка.